Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. Min Sadıkova Alsu Muhammed kızı. Min endi işli gailede tudum, 8 balalı gailede. Benim etiyim Muhammed, Mülükov Muhammed Kuttusulu, eniyim Mülükova Meskude Gülmettin kızı. Biz oksu eti bilen eni benim шығышынан kişirak suundan eti bilen eni min endi biz üzübüz min Ижевскийда туганмын, Удмуртия Республикасында. Ижевскийда біздің енді Малиговый, шунда біздің янға Малиговый хаман келе тұрған еді енді. И біз енді Удмуртияда туғаштан біздің күршілерді енді шиғанлар, удмуртлар біздің тіл өзгере башлаган еді енді шул вакытларда енді. Һәм Малиговый келіп, бізге қонаққа келіп, шуны көріп, біз удмуртша сөйләшкәнне көріп, бик ошатмады да, әти белән әнине инде үгетләде, үзе безгә Татарстанга кире кайтырга инде. Шуның белән Алланың рәхмәте белән без үз динебезне саклап калдык. Татарстанга кайтып, иң беренче инде безне Малиговый каршы алды инде. Шуны хәтерлим. Безнең инде йортларны сатып, безнең әти шу берәйберсез кайттык инде, без машина белән кайттык буга инде. Шуннан инде Малиговый безне монда каршы алып, безгә инде әти белән әнигә җырт алыштылар. Бер иске генә җырт алышканнар иде инде. Малиговыйларның каршысыннан булды инде ул, юл аркылы гына иде. Biz indi ул йорттан инде Малиговыйларның, мен шуны хәтерлим, кичкенә вакытта инде анда миңа ничә яшь булгандыр инде. Бер 7 мәктәпкә кермәгән идек әле без, шул 7 яшь керә торган вакытлар булгандыр инде. Без юл аркылы Малиговыйларның йортлары да бик каты күп алмагачлар күп иде инде. Без шул алма ашарга дип юл аркылы чабып, шунда керәдерик. Мен шуны хәтерлим, без җыелышып шай керәдерик. Малиговый безгә һаман ашагыз дип тутырып җибәрә иде инде. Малиговыйларның кежеләре күп иде инде. Шул кежеләрдән артыгын безгә алайын. Шулай итеп, Малиговыйның и шул истә калды. Малиговый ул ничек әйтим, без килеп кергәчтән ул безне тотып маңгайдан үбәдери. Мен шай бала чактан, мен шул хәтеремдә минем. Алай безне беркемдә үпкәне юк. Без кергәчтән бөтенебезне битебездә жай тотып маңгайдан үбәдери, шай сәламен итәри. Шуны яратадыр инде мен. И һәм үзебез инде мәктәпкә кереп үсеп, зур үсеп инде киткәчтән инде Малиговый белән без элемтәдә идек инде һаман инде Малиговыйларны ишәйтим, якын күрәдерик. Малиговыйны вообще якын күрәдерик, чөнки ул дин әһле буларак шул дингә мәхәббәтне ул да уятты дип әйтеп була инде. Һәм безнең инде Малиговыйның абыйсы, энесе Кыттүз, безнең дәвәти була инде. Дәвәнибез Нурания. Нурания белән Кыттүзгә без авылга часто кайтадырык. Алар инде тоже бик намазлар укыйлар. Без инде шушы намазны дәвәниләрдән өйрәндек инде. Ул безне тәхәрәтләндерәдер. Һаман матур вәгазьләр дип сөйләп, без кичкенәдән намазга бастык Алланың рәхмәте белән. Шушы Малиговыйның энесенә өйрәтү белән, энесе үзенең балаларына дип, менә нәселдән килгән динебезне куәтләүчеләрдән булганга күрә инде моны Алланың рәхмәте белән без хәзер үзебез дә диндә, һәрберебездә теге 8-әр, 4-әр бала, иң күбе дә 8-4 бала, һәрберсе балаларыбыз диндә, әлхәмдүлилләh. Шуның белән инде анарсын инде мин инде укып бетереп, банкта эшләдем инде, 11 ел банк системасында эшләдем. Анары инде хәзер инде ничек әйтим, Аллаһ ризалыгы өчен бу дөньяны гына түгел, ахирет эшендә савап эшләр өчен, шуны инде без тырышабыз инде ахиреткә дә теге садака җариләре булып барсын өчен дип, Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә булышабыз. Безнең инде ничек дип әйтим, Малиговый без кичкенә вакытта, без бит инде гаиләдә 6 кыз, 2 ир малай идек. Шай Малиговый инде безгә бер җылы килде дә, безнең элеккеге моны мәдрәсә, хәзерге мәдрәсә зданиесе бик ташландык иде. Анда холодильниклар, стиральный машиналар, шундай әйберләр ясый торган цех кебек иде инде ул. И бик каты ямьсез иде инде шуңа. И Малиговый бер юлы килде дә, шуны сөйләшкән. Малиговый безнең ул яктан бик продвижной кеше иде инде. Теге дәрәҗәле кешеләр белән сөйләшә беләдер. Һәм шушы зданиене алды ул. Районга барып, главасына барып, ул шуны сөйләшеп, шуны алды. Һәм алар килделәр Ансар белән безгә. И безнең шундый әтинең, безнең әти бик каты хөрмәт итәдер Малиговыйны. И Малиговый нәрсә әйтсә, шуны тыңлыйдыр. Мин хәтерлим, без иртүктә килделәр алар, без әле җыкытанда тормаган идек. Әйтә, Малиговый килде, кызым булышырга җыештырга ди инде.
Безне шул Ансар абыйның машинасы бар иде инде. Теге күп балалы, теге күп кешесе ятаган, шунда бөтенебезне тиеп киткәннәр иде. Шуны без көне буе җыештырдык шул зданиене инде. Шуңа ташландык, янда кәгазьләр, ниләр, тузан күбәйде инде. Без аны вижүп чыгардык. Анда әле безнең ул фотолар да калды инде анда төшкән. Һәм инде шул зданиене җыештырып чыгарып, Ансар абый да ярдәм итте, Малик абый. И без шунда Төркиядән бер гарәп килгән иде инде. Шул гарәп тә инде безгә безнең исемнәрне дә үзгәртеп, исемнәребезне һәрберебезне үзгәртеп, нитеп дин дәресләре бирә башлады. И Алланың рәхмәте белән инде менә Ансар абый, Малик абыйның шушы башлангыч ние белән дип әйтмәклек инде. Хәзерге вакытта анда шундый матур мәдрәсә зданиесе. Күпме 200 дә, почти 300-гә якын шәкертләр һәм олы кешеләр укыйлар инде. Хәзерге вакытта да ул бик каты ничек дәрәҗәле бина иттереп санала безнең Буа районында. Буа районында гына түгел, вообще Татарстанда да безнең мәдрәсә бик каты күренекле теге бина кебек тора. Һәм инде шул нидән безнең анарсын ул гына түгел, һәм безнең яшел Малик абый мәчете бар инде, без аны һаман әйтәбез. Малик абый мәчете дип тоже шул ук урамда өстәрәк Малик абый мәчет салдырды. Шул мәчетне дә күтәрде Малик абый, Алланың рәхмәте белән. Безнең инде